Бүгінге әдәм білән хыва тапшырының геройлары Татарстанның от қазанған әртістері Лилия Махмутова һәм Ринат Шамсиевлар ғайласы. Біз олар білән Тинчурин театрында спектакль алдынан шыраштық. Олар бүгін икеуләшіп, Мирсей Әмирнің Гөлшаян спектаклінде ойнарға әзірләнәләр. Ринат, менә мен қарап тұрдым, өзіңе тырыша зор құрсақ қойдың. Шундай шынлықта да шундай құрсағың болуын тілер едің ме? Жоқ. Не ішлеп? Ауыр бит ол. Ауыр, көтеріп беруге ме? Аны көтеріп беруге де керек, аны бит тәрбиелерге керек ме? Пошау мәселесінде Лилия біздің бегебет пішіре, тәмлі пішіре. Бұларға да мүмкін, тұра бара, андай құрсақ қайыншын. Жоқ, мен андай ерлеріні yoratmayım. Менға ябық болсын, нәсе, спай. Шуңа күрә мен құрсақлы ерлеріні yoratmayım. Шуңа күрә Ринатны ябық етіп күнә татасың, әйме? Артық тазарып та кетмесің? Шуңа күрә мен іш пішмақлар пішірмейм, гөбәдиялар пішірмейм. Ондай білән бик ошысы келсе, бик сирек моменттағына пішіріп алабыз біз аны, әбілай. Шуңа күрә мен выпечканы ғымымен пішірмейм. Әбілай суғын ашып тұрасыз ма? Су түгіл енді, ансы ашарға ризықлар пішірем, ансы первый, второйлар ансы обязательно. Әміне именно нәселеріні, қомыр әйбірлерін пішірмейм мен. Принципиально. Ләкин пішіре екен, енді бик тәмлі пішіре. Бәйрем күндерінде бұлайынды бай? Бәйрем келек, Эй, әтесі, мен әйтем, Аллах тағала нешік шулай кішілеріні бір-бірісі білен таныштыра қауыштыра екен. Эй, йор әлі біз бір-бірімізді үзлеп таптық ей. Ей, бәқітті да енді біз сенің біле. Қаралы, сен меңа бір күріде ғашық болдым ғой. Әлбет мен сенің ең бірінші тапқыр ұшырашқанда киген киіміңді де қатырлейм. Кит, шынап ма? Әләсің ме? Сенің үстіңде зәп-зәңгәр джинсовый куртка. Қолыңда мороженое. Мойныңда жылқ-жылқ келіп тұра тұрға қып-қызыл мәржан. Тоқталы. Ненде зәңгер? Оқ деген? Ненде оқ? Мен дальтоник түгіл зәңгер білән ақтыны айырмасқа. Решне порт. Сен скамьяда мороженое ашап отырасың. Шунда мен келдім де, здравствуйте, девушки, мороженегіз тәмлі ме деп сұрадым. Сентябрь башы. Мороженое. Жон кисәккәйем. Сентябрь башында мен ауылда бәрәң болып яттым. Менә сіз бүгін Ярила бірге ойнайсыз.
Кошаганда бит сезгә айрымда уйнарга туры килә. Лилиягә башка ир-ат белән, Ренатка инде әлбәттә башка кызлар белән. Шулай да дөресен әйткәндә көнләшү хисе юкмы? Яшь егетләр дә бик күп, яшь кызлар да бик күп. Икегез дә бик мут, икегез дә бик шибәрләр. Буламы көнләшү әйберсе? Безгә бу сорауны бик еш бирәләр. Чөнки бу иң табигый сорау. Без аңлыйбыз иң табигый сорау икәнен, ул менә гади халыкның, тамашачының менә иң беренче күргән нәрсәсе ул. Уе хисе дип әйтәм инде иң беренче шулай дип уйлый. Ничек хатын белән башка кеше уйный, ничек ире белән башка хатын кыз уйнарга тиеш, ничек көнләшү булырга тиеш. Көнләшү ул дөресен әйткәндә ул бик теге четреклей бер. Ул минеке дигән сүздән килеп чыга. Хатын минеке. Аңа кеше тиргә тиеш түгел. Шәхси милек. Хатынга бит шәхси милек дип карарга ярамый. Иргә дә шәхси милек дип карарга ярамый. Шуңа күрә безнең ул яктан ничектер тынышрак дип әйтәме улай бер Бүгін кеш, күз бәйләнгәч, бәрәңге бақшағы арқылы көр көйін ашық. Мен сені шында көтерем. Uyuğun işi kurutmuşum. Bizim bilek şiberlerle. Şunlara gelecek elleşme yortağına mı gel? Pıs pıs. Pıs pıs. Менә дөресен әйткәндә үземнең дә бик күп тапкырлар күргәнем бар. Ринат һәр вакыт яшь кызларны кочаклый. Ни дисең Лилия? Була торган хәл, шуннан да барып кызларны кочаклап килә ул. Әле сәхнәдә генә түгел, сәхнә артында да. Әйе, шул мин дә шулай дим. Кайры вакытта миңа килеп әйтәләр инде, менә Лилия кара әле Ринат тагын кызларны кочаклап йөри дигәч инде мин кочакласын әйтәм, аңа врач кушкан дигәм дә, шуның белән бөтен кешегә рәхәтләнеп көлә, шуннан көләләр дә инде, шуның белән эш бетә. Шуннан да театрда эшләгән кешегә гомумән андый көнләшү әйбер булырга тиеш түгелдер. Көнләшсә, ул театрда эшли алмый ул кеше. Без театрда гомумән бер семья, тату гаилә булып яшибез. Менә һәрбер артистлар, безнең бар уллар артистлар, алар безнең аталарыбыз, аналарыбыз шикелле, бабайларыбыз, әбиләребез шикелле, бар сеңелләребез, инеләребез шикелле яшьләр. Шуңа күрә менә гаиләдә инде мөнәсәбәт булса, сәхнә артында шундый ук мөнәсәбәт безнең. Шуңа күрә кочаклашу дигән әйберләр. Кочаклашу әлбәттә ир белән хатын арасында кочаклашу шикелле түгел, туганнар белән. Туганлык хисенә алган шикелле. Кишериргәм, кишер соңгы тапкыр гаепләмә, кумау дөнья. Яңа гына белдем ялгышымны, бары сине яратам. Карама, карама, карама күзләремә, күзләрне балларыма, яратам дип алдама. Карама, карама, карама күзләремә, ышанмыйм сүзләргә, күзләрне балларыма, яратам дип алдама. Язмыш миңа, сине бүләк иткән башкаларны, кертмим күңелгә, яратырмын. Бары сине генә мәхәббәтем булыйм мәңгегә. Карама, карама, карама күзләремә, күзләрне балларыма, яратам дип алдама. Карама, карама, карама күзләремә, ышанмыйм сүзләргә, күзләрне балларыма, яратам дип алдама. Әлбәттә, барыбыз да белә, Лилия белән Ринат халкыбызның яраткан артистлары, Исламия һәм Хәлил Мәхмүтовларның кызлары һәм кияүләре. Бер караганда танылган кешеләрнең баласы булу бик җиңелдер кебек, ә икенче яктан караганда бик авыр да кебек. Ә инде чын дөресен алар бары тик үзләре генә белә. Marka Samsun. Gelip de
Ama ne? Karayla sen kelip jete almasın diye bütüney ümitimizni üzgeni de kendi. Ey maqtlar. Otur, gel buraya bunda. Otur, ayna, otur garmonçuga uğrun bileler bit. Otur, ayna. Men hazır garmonçu buldum indi. İyi buldun şu. Yolda garmon oynamoqchi bo'ldim ağaç. İyi şu. Agarda vaqti bo'lsa, men конечно Fayzi Bikinindan kim oynamagan bo'lar edim. Xotin bek, bütün ishni bizdi. O'ynay bilmaysang o'ynama, jirlay bilmaysang jirlama deb gilt tiyib turdi. Şulay demek deydimi? Shulay aytadir. Ya, Otur ayna. qaysakini Otur. jirlaysiz. Abdurrahman tege sayrasin turgayını jırlarga koştu. Gebara bildiği gajı veren bildi. Kısarsız yazın. Hayda. Bir, iki, üç. Gürlep aktı kar suları, yemlendi turgay. Ak bulutlardan yukarı sayradı turgay. Sayrasın turgay, şavlasın turgay. Şavla büyüsen kırlarda bağday. Mine etiyeni şekilli deysiz. Bit sizning etiyeniler de mine İslam yapı bilen Halil abilarını aytam indi. Onlar da bit mında şeyler. Ni eytirler iken olar deyip biraz gana olsa da korkup duru barmı oynagan çakta? Eti ni eytir iken, ni Korkup eytir duru iken. yok. Alar biz aların prekrasını bilemiz. Alar bizge обязательно yetecekler. Kirekli bir eşekleri mi? Kerekli bir eşekler обязательно. Biraz yerin aşar bolsa, biraz yerin yetişmese, alarını şakırıp getirip, sen mine bu yerinde sözlerini işitilmey, anlaşılmay, botadın, tekstini eybetlep qarap çık, eybetlep oyna bizim yüzüge kızılık kelmesin. Biz özümüz de aların yüzünde kızılık getirmesine tırışabız. Çünkü alarının derecesine yetişirge tırışabız. Biz aların derecesinden kimrek bolsak, aların derecesi etçe. Plankını düşürmesine tırışabız. Şuna göre biz tırışabıra oynaga tırışabız. Eybetrek bularga tırışabız. Kış aldığında da özümüz içinde. Marcus abay! Öwünüm. Nihal! Aldagil artta şeşek, janda yaprağı da var. Sizi le? Köpek gündüz düşürüp jürüysin ha? Yoğuniki ştu sen. Ağızga da kapkanı yok. Ertege mene şu vakitte işmi başlaganıma bir sutka bola. Mene yaşta jılınıp oturam eli. Hey Marcus abay. Nişletirgeyni sin ha? Nişletmekşi olasın sen meni. Mene uylayım. Oylaysan etesi yok. Men zakonunu yaxşı bilem. Нәрсе тілейм, шуны эшлейм, кая тілейм, шунда барам. Мен hazır заслуженный пенсионер. Шул міне. Yürüysin шул. Ишмасап, үйіңе табағына ерсің бір хәл. Сен бейт, ауыл бойлап, гармон тартып, біраз жерге барып, ауған шүйіресің. Şundan нәрсе bulgan? Benim garmon oynauımdan elle avul sıyırları sütünü kimirek bilerlerim elle. Marcus abay тыңлады. Uzaklamay. Bizning avulga bek zo'r kishilar kelacak. Rinat, mine eyteli dürüsün. Abi baban yaklıyım Liliyana, o'z qizlari bo'lg'ach. Alla seni yaqlaylarmi kirisincha? Aytiksiz o'pkalashdigiz dey. Öyle de bitti. Koyşan nişek bola. Anda yaqlaylar, meni de yaqlaylar. Çünkü olar endi bizga hazır bu bizning qizimiz, bu bizning kuyovimiz deb gene qaramaylar. Ikki bola aytib qaraylar. Ikki bola aytib qaraylar. Bizim balalar boshqa kishilarga de bu bizim balalarimiz deb aytadilar. Bo'lsa qiz, bo'lsa kuyov, no bizim balalarimiz deb. Qiz kuyov bo'lsa da men ularni atiyanim shekilli ko'ram, yaqin ko'ram, chunki xotinning atiyanisi bo'lgach, men hali atiyaniki bo'lganlar. O'z aniyimdan shol vaqtda ul da menim aniyim, bu da menim aniyim. Nechikdir shunday yaqinlik bizning orada. Munosabat bek aybat ular bilan. Amin so'ramoqchi edim, ondi abi boboyga yarov chetin tugilmagan deb. Islomiyapa ayirusha bigiraklarda endi talabshan bit. Dürüstüne aytganda boshdaroq mana biz hali uylanishgachgina bek og'irroq bo'ldi albatta. Men bitin ovuldan kelgan yoshgina malay nechikdir endi turmushning ratida bilmayman, g'oyla olib borganda bilmayman, endi bo'lgandir endi shunday bir islomiy xonim menga qarata shunday nedidir boshqa turli his edi boshda. Ondan so'ng endi mana tarovara o'zimda uning oldida nechikdir ko'rsatdim deb aytaymi, ol menga nechikdir yoqmay edi. Tirishdim. Muhabbatlarini yo'llarga. Hozirgi vaqtda meni bir qo'yishanda ular
салып таптағандар да жоқ, кіші алдында нашар сөзді әйттіргендері жоқ. Мен қарата рахмет аларға. Хәзер Аллаға шүкір инде. Аллаға шүкір. Әлбәттә оралары хәзер бик әйбәт. Әни теге үз улы шикелле күрә, улым Ринат дип эндәшә кайыр вакытта. Кияү дип әйткәне юк. Я улым ди, я Ринат дип эндәшә. Кияү дип эндәшкәне юк. Султан апа! Шағарымында! Кім барада? Бөмейін, Ғабдырахман! Не хәлләрің бар, Султан апа? Ярый, Аллаға шүкір. Исәнлік пе, саулық па? Исәнлік, саулық. Өзіңіз исән саумысың? Әйбәт, Аллаға шүкір. Бик важный эш бар бит әле. Сың бик важный болмаса безгә килеп тә йөрмәсең инде. Әйт, нинди йомыш? Беләсеңме? Безгә озакламый бик зур кешеләр киләчәк. Бәлеш пешерергә. Куян белдең. Акыллы да инде үзең, әмма. Зур кунаклар килгәч бит инде бәлешне гелминә пешертәсез. Соң андый бер дигән бәлеш. Синдә генә була бит ул. Шуңа күрә Султан апаң да авылда берәү генә шул. Ярый, Султан апа, эшләрсең инде, ярыймы? Ярар, эшләрмен. Әйтерсең, кайчан киләсең кунакка? Менә шушы көннәрдә хәбәр итәрмен, ярыймы? Хәбәр ит, нарым җаным, әзерләнергә кирәк. Яхшы, яхшы. Рәхмәт. Кирмисеңме шәй ишәр? Юк, вакытым тарра, башка вакытта, ярыймы? Ярый. Ярар, Ярый, әйтерсең, исән сау, әйтерсең, җаным, исән сау, әйтерсең, эшләрбез Алла бирсә. Білуімше, әлі Ринат сізден ешірәкті, 1-5-6 яшқа, бит. Бұл сізні қорқытмадым біле? Оның хәлік түгел инде, но 1-5 яшқа? Бұл сізні қорқытмадым біле? Чөнки бит әйтәләр менә иратлар соң өлгерәделәр. Қорқытмадым. Мин аны үзем өчен үстердем. Шулай дип әйтим әле. Үземә ничек кирәк булса, үземә ничек ошаса, шулай итеп тәрбияләдем дип әйтим мин аны. Тәрбияләде, дөрес. Ансы дөрес. Ничегрәк итеп тәрбияләде һәм үстерде? Мин авылдан чыгып киткәндә миңа 16 яшь иде. Яшь үсмер вакыт, шуңа күрә ничектер свобода булды бит минем өчен. Шәһәргә чыгып киттем. Үз көнемне үзем күрә башладым дигәндә, тегесен телим икән, анысын эшлим, монысын телим икән, монысын эшлим. Миңа ничек дип әйткәндә, теге кысалар юкка чыкты. Шул вакытта менә Лилия белән минем укуымдан моннан җүне түгел инде. Дөресен әйткәндә, училище оқығанда театралында біз мына шул Лилия белән дуслашып йөри башлагач, минем укуым да бит инде. Аңа ярарга тырышып инде ничектер безнең дуслык бик шундый көчле булды. Тәртиплерәктә була башлады аннарысын. Ничектер ул менә алай итмә, ярамый, кирәкми. Андый кешеләр сөймиләр, нитмиләр дип шайтыр ул менә һәр вакытта Лилия акыл сатты инде. Менә хәзердә юк, акыл сатуга түгел, менә кысалардан чыгып киттем дип әйттем бит, рамкалардан чыгып киттем дип. Шул кысалардан ул мине кысаларга куып кертте, ләкин кысалар куймады. Ул минем теге ничектер менә самомнениемне дип әйтим инде юкка чыгармады, төшермәде ул мине. Менә ничектер мен үз немдә калдым, үз дәрәҗәмдә, үз нәрсәгә җитешкән шуңа калдым, но мине яктан әзрәк төрткәләп җибәреп, яхшы юлга гына кертте дип әйтим инде. Замзам yapal. Кетәле! Нинди апа булыйм динде мин сиңа? Selam klasta. Хәлләр ничек? Әйбәт. Матур айтканнар, чистакканнар. Молодцы! Әллә эшләрегез бетеләме? Бетмәләре сине көкөт. Замзам yapal. Айша. Бер көкөмәс бетерергә инде аны. Bu işin bir bitken çağırılır mı gene? Koysısına oşala, koysısına işerek yaşasın. Men gibi tesin yok indi. Güzel misiniz? Kulnak kızı var iken hiç. Var. Yürek bir transfer. Sayın Zafer. Buna kızıqına tügül avulumuzun yana fıraşı, tabibesi. İyi. Zemzemiye. Zemzemiye. Bunun üzerinde bittiğiniz şamalar. Ey can kisege. Kurşak indi kurşak. Bu biller min sin aytayım. Kumalek. Qarasulu. Bilsem singine bilesin emi. Ko'pmi больницаларга бардым. Ko'pmi vrachlarga ko'rindim. Bir narsa da bilmaylar jon kisagim. Bir narsa da bilmaylar. Ketali tırnab turmali. Boshqon, mana shusha jirgan totib ola. Onlarsan ko'krakkacha yondirasiz. Sus dileyim mi?
Ondan sonra şöyle bilge tuşu. Dur şu an. Ondan sonra kol ayaklar silkine başlayı. Boşlar eğleni. Nersege bulur iki o mola kıymay. Oğlum minden özlemzemi yapma. Şu an kise kekeyim. Kiyevge çıkarmak kirek kiyevge. Мен өзімді шулай ойлай тұрған едім. Ир хатын қыздан ұлырақ бұлырға тиіш деп. Ләкин ол сөзіне телевидениеға айтырға ярайдыр менде мәхәббәткә моңға керешмейдиләр бит әйме. Аны башкача ничек дип әйтеп була? Дөрес сүз ул. Менә мин үзем әлбәттә ұлырақ кешегә кияүгә чыгамын дип уйлаган идем әмма. Ләкин менә язмыш безне шулай итеп Ринат белән кавыштырды. Һәм әлбәттә Ринат минем өчен иң кулай кеше шикелле килеп чыкты инде. Мин ирләр белән йөрмәдем дип әйтмим. Йөрдем мин Ринатка кадәр. Чөнки мин Ринат белән танышканда миңа 20 яшь иде инде. 20 яшь кенә инде әле Лилия. Ну минем өчен ничектер 25 яшьлек кызлар инде ул карт кызлар, созаган кызлар булып тоела торган иде ул. Китерлек булгач нигә дип бу якларга? Безнең авылга килеп чыктың соң син. Бүтән дөньямны әйләндердең. Барда әйбәт кенә матургына барайды кебек. Дөрес әйтсәм белән яратыштык. Ләкин сине күргәч әллә нишләдем? Сихерләдең син мине, Айсылу. Киңәш бирүчеләр булдымы Лилия? Чыкма Ринатка яшь бит ул дия. Булдымы диләр? Булды. Ринатны бик яшь диделәр инде әлбәттә. Миңа ул вакытта Ринат белән иләшкән вакытта миңа 24 яшь иде. Ринатка 19 гына ул вакытта. Шуңа күрә ул бит әле яшь, бер нәрсә дә күрмәгән. Әлбәттә без үзебездә шулай уйлыйбыз бит инде татар халкында олы кешегә, үзеннән олы кешегә кияүгә чыга кирәк дип шундый фикер йөртәләр. Әмма ләкин менә Ринатка кияүгә чыгып, мин үземне бәхетле итеп хис итәм, чөнки Ринат белән үземдә яшәреп утырам. Менә үземне шушы яшьтә дип бер дә уйламыйм. Ринаттан яшьрәк шикелле тоелар үземә дә. Яшьлек күчә бит инде ул. Күчә, бик әйбәт. Менә кайыр вакытта минем ике туган сиңел апам дип әйтим дә, ул миннән 2 яшькә, 2 айга алырак. Ул гел әйтә инде, ул менә үзеннән 10 яшькә олы кешегә кияүгә чыкты инде. Эй Аллам, минем хәзер Фәритем бабай шикелле инде дип көлә дә инде. Мәйтәм, менә әйттем мин сиңа яшь кешегә кияүгә чык дип. Мәйтәм, менә мин яшь кешегә кияүгә чыккач, мәйтәм, үземдә яшәреп йөрим. Шулай дип бер-беребез белән көлешәбез инде. Лилия, аңладык. Хатын кыз өчен бу бик әйбәт икән алайсың. Әйбәт, бик әйбәт. Ират өчен ничек микән, Ринат? Әйтәле дөресен. Ничек дип әйтергә, карт хатыннага өйләнеп караган юк, шуңа күрә мин белмим. Лилия минем өчен бик колай булды. Ул ничек дип әйтергә, мин теге тормышны күрмәгән, белмәгән, өйрәнмәгән, тормышның рәтенә төшенмәгән малайга шушындай опытный дип әйтәм инде кыз белән танышып, дуслашып, өйләнешеп китү минем өчен ул ничектер теге тормыш курып җибәргә җиңел булды дип әйтимме? Опытный дигән сүз. Опытный дигән менә ул ничек дип Акыллы дип әйт. Опыт дигән сүз астында син бу тәмәгънәне аңламадың әле. Акыл ягыннан да тормышны күргән ягыннан да ул бит инде аңарчы башка җирдә эшләгән иде. Ул бит инде каядыр эшләп театральный училищега килде, без бит инде күрешкәндә ул уже каядыр эшли иде. Аннан соң мине дә үз янына теге чакырып, без инде театрда эшләп алдык, гардеробта шулай бергә-бергә. Мин дә шулай эш арасына кирип киттем аның белән. Ул менә теге тормыш итәргә уже акча кирәк бит инде. Акчаны табуяга кирәк, эшкә урнашырга кирәк. Ул инде уларны белеп килде уже. Уларны белә иде. Ә мин әле аны белмим, каян акча кирәк. Миңа акча кирәк, бик әйбәт. Авылдан әниләр биреп җибәрә. Нормальный пенсияләр җитәрлек дип әйткәндәй, миңа җитә иде. Минем күңелем әнә Хәбиб Рахмандагына иде. Әнисе бит сүзләр ишеттереп ятты. Имеш мин усал. Акылга кирделе чыктылы. Теле җылан теле белән бер дигән. Малаем аңа өйләнсә, бер дә рәхәт күрмәс. Нәселләре белән начар, усал дигән. Гайния бей. Гайния бей. Аллаһка шөкер. Нәселебез кебек булмаган силеп эшле ирләрнең муеннарын. Менә шулай итеп. Бәйләп куябыз әле Аллаһын иса. Хатынының үзеннән аз гына булса да өлкәнрәк булу,
Аз гына булса да зуррак яшьтә бу. Хатынның өлкөнрәк булу дөресен әйткәндә бик әйбәт ул. Нишләп? Бик әйбәт. Ул акыл ягына, ул акыллырак, ул тормышны белә, тормышны шуңа күрә аның белән тормыш корып җибәргә җиңелрәк. Ул хатын кыз белән. Яшь кызны алдың ди, аны нәрсә эшләтергә кирәк? Аны баштан тәрбияләргә кирәк, үзеңә яраклаштырырга кирәк, аннан соң аны ашатырга, эшләтергә кирәк, киендерергә кирәк, аны бит әзер уже. Шул хаттан әйбәтрәк. Шын мәхәббәт ул беркемнең дә сүзенә карамый. Кай чакта бернинди канунга да буйсынмый. Иң мөһиме бер-береңнең янәшәсендә булудан тәм табу. Барчабызга да үзебез теләгән бәхет насыйп булсын иде.